Иске Кулатка районы Иске Мастак авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аминов Рифат Бурган улы бүген 28 июль көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Омтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәйсә, Сызрань шәһәреннән кызы Әлфия, кияве Рәис, оныклары Алмаз һәм Самир. Яңа Уренгой шәһәреннән улы Шамил, килене Гөлфия, оныклары Азат һәм Айдар. Мәскәүдән племянницасы Галия, Яндукадан кыдагысы, Сызрань шәһәреннән Таһирә кардәше һәм барча туганнары, дуслары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш ул гади әйбер түгел. Диңгез дә тын гына тормый. Безнең гомер дә нәкъ диңгездәй, бер күтәрелеп, бер төшеп, безне төрле ярларга кагып, авырлыкны да, шатлыкны да мулдан татытты. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, кадерлем гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремне бизәгән балаларыбыз туды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч иде. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр, Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгендә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Әткәйебезнең бүгенге юбилеенда яшәгән гомеренә нәтиҗә ясап, сокланырлык та, горурланырлык та юллар узган икән дип әйтеп була. Яраткан кешебез. Рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөрестләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез, яраткан бабакаебыз. Без сине чын күңелдән матур туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талму белмәүлек аркасында. Бел, без сине бик яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше, ярата аны туганнар, күрше-күлән бар кеше. Бабакаебыз безнеке бердән-бер бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онтылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур үссен бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Кадерле Рифат Бурганович, якыннарыгыз чын күңелдән котлап, матур җырда бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзән
Әнендә синең эзләр дәшә безне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге